балалары. Күк тәңренең теркиләргә вәгъдә иткән көне килеп җитте. Безгә сүз белән идара итү, ягъни илһамлы иҗат уты бирелгән икән. Бу күкләр ихтияры. Димәк, синең ерак тарих шәфәгенә күзләреңне текәп, моңланыр моңың бар. Алда торган ил капкасын кара кышлар какмасын, күккә чөеп аклашын. Тәңре улы Атилланың кылычы кында йокласын. Bir